Мен мына ошо курултай харакетинде эшләвемә бик шатмын. Бүген булды 1000 ыруы башкортларының 2021 елда эшләгән эшләре турында һөйләшелде, отчет формасында һәм план принимать иттек. Киләһе елга 2022 елга. Киләһе ел безнең башкорт мәдәнияте үстерү елы булачак. Шуның өчен һәрбер районда, һәрбер аруда biz үзебезнең башкорт мәдәниятен үстерү белән шөгыльләнергә тиешбез. Шул турыда план кабул иттек. Мәдәниятне үстерү буенча, эшмәкәр буенча әйтелде, дин әһелләрендә ялып итү, халыкты тәрбияләүгә, яшьләрне тәрбияләү өчен төрле мәчетләрдә дини эшмәкәрлек алып барып, тәртип булдыру һәм мәдәниятне үстерү планнары кабул ителде. Киләге 22 елда 1000 ыруының шундый зур эшмәкәр башкарлыгын башка аруларга да йәелдергә кирәк дип һөйләнек. Иң актив ыру 1000 ыруы. Без инде 1000 ыруының иң беренче 1994 елда иң беренче булып без 1000 ыруы курултай үткәрдек Дәүләкән каласында. Шуннан киттеләр Юрматалар, Мөрьяндар һәм башкалар. Менә ошо 1000 ыруының активный эш апарусы Тимербулатов Ахнав Дәүләтьярович алып бара. Менә Аккалдар корының почетлы буларак бигә ошо активный эш апарган өчен мактау хаты бүләк иттеләр. Алдагы көндә эштә алып барырга кирәк. Шуның өчен үзен шулай әүземлегемдә югалтмайым. Эшләп йөрәсәкмен. Яшьләр, һез киләсәк безнең. Безнең милләт, безнең башкорт милләтен, башкорт телен яшьләр үстереп алга алып барырга тиешләр. Югалып калмагыз. Без күтәргән ошо зур эшләрне һез дәлше алып барыгыз. Безгә караганда әүземрәк алып барыгыз, күбрәк эшләгез. 1000 ырулар советының кеңейтелгән утырышы булды. Утырышта катнаштылар совет агзалар, аккалдарыбыз, дини әһелләре һәм башка активистлар. Советтың составында оештыру каралды мәсьәләләре. Онда беренче комиссия, дин буенча комиссия оештырылды һәм икенче комиссия, яшьләр комиссияны оештыру булды. Бына бу эшләр безнең дим алганда бик әүзең менә бара. Бына шундый эшләрне мин уйлыйм алып бара башка аруларда дип. Беренче яшьләргә мөрәҗәгать итәрмен. Бына безнең оештырылган комиссияны агзаларына бергә булышлык итеп, бергәләп эшләп алып китүгә.